dostlar. Hostelda birlerini kaldırıp durdum. Fakat siz yine soңгыда сапарым ишетіңізге барам. Бүгін 3-ші күн енді. Lotus Temple, храм Лотосы деп аталады. Шондай уникальный көрініп тұрған здание ол. Шонда 1-2 сағатта барып кетуге керек. Метроға отырып. Анда 3 ветка надо пересаживаться. Мен қазір зәңгәр веткаға баруға, зәңгәр веткадан фиолетовыйға баруға. İzlеп табырға керек шул жолны. Баруға да, кері қайтырға да ғана. Все. 5-те поезд Аграға. Вокзалға барып билет алырға керек. Онлайн алып болмайды, жүріп білесіз. Соңа придется вокзалға баруға. Вот шундай хәлләр. Қазір кеттім метроға отырам. Мен бұл Кришнаитский храм. Мында күн сайын кішілеріне бошлай дөге ашаталар. Bütün желающие абсолютно bir қазан дөге пішірелер деген бошлай тараталар. Мен ашамадым, мен вообще местный языкқа тимеймін. Чипсы, сок, шулай білерген ашайым. Пакетированный бір. Çünkü местный антисанитарий мені бек қатты шеклендірі. Кеттім метроға. Мында bir liniyaga, manda ikinci liniyaga çıkıp gidesin. Benim 3 пересадка şehrin ikinci yağına barıga 16 mı 17 mi kilometr. Вот. Hazır желтый liniyaga düşüm. Delideyim şahane bir metro mena. Чисто современный мотор. Bu stansiyada Central Secretariat деп аталады. Şonda nelerde var? Bordlar koyulgan дополнительный. Şunay kişiler kısılıp sekirip жүрмесінler. Metro basitini чисто, аккуратный. Kaji Mandir деген станцияға келіп жеттім. Шәһәр гигантский, сөйлеп бітіргісіз. Ирактан недер небоскреплар да көрінемін. Мұнда недер небоскреплар бар. Жырақ енді. Мұнда смог, вечный тузан. Дели бек тузанды жер. Әтшіп қараймыз. Жерден шықтым. Lotus Temple'ға барамыз қазір. Әлі бүгін жұмға күн. Бір 30-40 минуттан жұмға намаз уақыты да жетерге тиеш. Яқында мешіт болса мешітке де барамыз. Bir зур торговый центрға кірдім. Бейелер 1 рупия. Ол міне бұл мой, кстати, шой мойын олалар канистр білен. 1 рупия 1 сумда 10 тиын, где-то 15 тиындыр, может. Вот шундай бейелер. Ценниклар, кстати, огромный, зур. Вот шундай мойлар. Мойларды көре аласыз. Bütün жердегі саталар. Вот. Mesela посудомоющие средства. Бұл зур торговый магазин, бір центр кебек. Ариэль міне. Мотора. Ne. Mene посуда beyleri. Mene ne? Şem. Вот. Bunda türlü soğut sabah indi. Koralasız beylerini. Mene овощной. Ну, овощи. Yaşlı конечно, көбірек урамда оларға керек. Бұда да бұлайын. Шынды бейлер. Şu gündür 50, примерно 60 milyon ақша білін. Қияр, помидор. Ну, урамда арзанырақ. Ощутим арзанырақ. Mesela yumurta betinde bir yumurta 4 rupiye. Şimdi beyler. Вот. Ондай крутой рикшаны көрген жоқ әлі, еще қатын қыздар өлім. Электрорикша. Вообще. Вот до чего докатилось енді. Электрорикшаларда үйрейлер. И қатын қыздар үйрей электрорикшада. Міне көре аласыз, электрорикша бұл. Фиолетовый. Вообще крутой по-пацански. Мында орамда шундай торговля бүтін жүрді де. Үйрейлер. Міне апалар үйрей электрорикшаларда. Бұл only lady'dir bu. Только женский. Hayır ilerinde. Mikrorayona gelip gittim. Вот.
Mında park var. Mene bu bir nasıl yapıyorsunuz? Mene bu şu bir şey yatırgan bir. Вот. Hazır Lotus Temple'ga baram. Тоже легендарный сооружение бит инде мында Делиде. Мында әкәмәт күп ниләр? Попрошайкалар. Менә метро китә. Попрошайкалар әкәмәт күп. Файда бармы? Бүтән җүдәсе киләләр дә бәйләнәләр. Әгәр алар белән сөйләшәсең икән, до конца сине җибәрмәячәкләр. Шуңа бер сүз дә әйтмәгез дә китегез. Бирә башласагыз, bir урынна 20, 30, 40, 50 киләчәк. Минем үземнең принцип, мин садака бирәм, Аллага шөкер. Тем более бүген җомга көн, бүген бирергә кирәк. Мин бирәм ул садаканы сорамаган кешегә. Күрәм теге просто бер забитый кеше, авыр хәлле кеше кулын сузып мискенләнеп җөрми, менә просто утырып тора. Просто хәле начар икән. Сорамаган кешегә бирәм. Сораган кешеләрне терпеть не могу. Lotus Temple'ны таптым, хотя центральный вход түгел бу. Lotus Temple. Центральный вход юкты. Менә бурундуклармы бу? Пиличклармы бу? Шурт юзнет. Бик күп монда жүгереп жүрүлөр. Центральный входны таптым. Ташамый, аларның миллиардның 80% алар вегетарианецлар. Калган 20% ашаса да шул сарык белән Tavuk, manda kece marşidir indi. Siri taşamıyor manda вообще. Müslümanlar gına şimdi. Şu an dostlarım bir hata şular çığa. Evet. İş ilginç de. Nişlep induslar şunday toza, alır bir maylı itler aşamıyorlar, niler kapmıyorlar, andır rızıklar. Alır bütün silah kamur aşı, yüdüğü aşı. Kamur düğü, kamur düğü. Kamur düğü. Ne şimdi rızık? Basayın. Taza bütünse. Nişkeler var. Tazalar var. Tegi orta gövdeliler bize ekibik figura diye yeterlik kişiler alay köp түгел. Gelip gittim. Lotus Temple'ның koduna. Hazır kiremiz. Опять kıymettir indi. Bunda indi kısati ekemet kıymet beyeler. Taj Mahal turunda biliştim. Yapam buna jüri bütün yarışıklar ettim. 1300 tura iken Taj Mahal. Bizimce 1000-1600 bulmasa. Yani şundi beyeler indide. Turistlerden наживают с капитальным. Опять akşamlık kaptırık yaramıyor. Запрещено. Emin oldum 1 litre yarım başlıyor sok. Еще газировка сумкада ята, bu kuzuda şirgeli. Камера хранения yok. Либо ташлыйсың, либо içesin. Bunu söyleşkeş охранниклар kırında kaçırıp kaldırdım şişeni. Kaldırıp koysam bulam. Ay koyundu diye küçük verdi. Ya bulay kırık yaramıyor. Rızık bilen, чипсы bilen, şokolatka bilen. Только суğuna rüksat ettiler. İdanına rüksat etkenler. Вообще храмга запрещено. Алардың dinleri boyunca rızık bilen kırık. Только внутри храма özleri pişirgen rızık kınıyor iken. Şunday marketinговый ход. Allah'a şükür videoga tushirgan. Qarаңыз, mana shunday park. Chista motor. Аккуратно. Mana Lotus Temple o'zi. Hozir ko'ramiz. Endi de постоянно Delida samolyotlar uchadi. Bir to'xtovsiz samolyot. Bundan indidir. Тоже подземный храм кебек. Bunda qarabız. Уже Lotus Temple yanına. Kapşı qalasındagan özün ayak kiyimini şunda salıp kirip ketasin. Великий индийский традиция. Вот hier. Mene. Kapşık көтеріп жүрсің дурак кебек. Мафиясымның шушында специальный орында калдырырга керек. Пакет көтеріп кирге ярамый. Эллен селең үлеп чыгарып бетермейлер инде. Тапочковый система. Менә сезгә
Көріп аласыз. Lotus Temple. Бик матур көркем бина болып көрдім мұнда. Әлі Аллаға шүкір носки кигенмін бүгін. Çünkü oramda 35 gradus. Bu taş плиткалар носки аша аякны пішірелер. Білмеймін, носкисіз жүруші индустарға нечектір мұнда. Алар бик носки кимейлер. Шуңа шундай хәл. Достар, менә парковый зона. Lotus Temple'ның күпме кеше килә. Бик күп туристлар монда. Менә шулай торып барасың. Монда нәрсә шады инде? Теге бүтән ниләрдә, темплларда да ясалган шулай лабиринт кебек. Син барасың да барасың. Башыннан ахырына кадәр юл күрсәтелгән. Шундый мотор урыннар, сулар. Монда рәхәт. Кауздырмыйлар әле, җыелабыз. Теге пока чират китмәде. Мин риза гына. 9-да монда Сухринда басып торырга. Хәзер охранник уздырачак, тадаш китәбез. Группа булып җыелгач. Кстати, нинди плюс, бу Lotus Temple бушлый. Акча сорамадылар. Пока что. Чыкканда сорамасалар инде. Без аккуратный чират булып кына. Тәртипле генә команда иттереп. Шулай мотор. Яңа туристлар килә. Şulay ret bastırdılar. Teriyada basıp durabız. Neyse, motoşalardır. Manda işe gireriz ne tabii. İşte indir помещение. While you are inside, if you need any information regarding Baha'i House of Worship or about Baha'i faith, you can contact the volunteer at the exit gate and collect a pamphlet in whichever language you are comfortable with. And if you need any more information, you can visit the information center right ahead of you. Thank you and please again. Çıktım işten qarab. Ayırım bir нәрсе yok. Көре аласыз, монда скамейкалар тора, стеналарда bir нинди сүрәтләр, bir нинди язулар, абсолютно bir нәрсе yok. Полный бушлык. Купол тоже бик простой, үстәгенә аны бар, мотор пиялалары бар. И бер-ике алтыннан ясалган әйбер бар инде. Айрым ниндидер фантастический bir әйбер дә юк. Бу оказывается ни буддийский, ни кришнаитский, бу бахаистский. Бахаи дигән дин ул инде әле 400-500 ел элек килеп чыккан. Ул бүтән диннәрне берләштергән дин инде. Монда христианство да, иудаизм да, мусульманство да, буддизм да бүтәнсен дуслаштырып, шундый бер дин ясаганнар инде. Монда бүтәнсен кыстырганнар да, и үзенчә бер яңа дин килеп чыккан. Һәм ул дин инде Персиядә килеп чыкса, аның центр урнашкан вообще Израильдә, бүтән дөнья буйлап бахаистлар бик таралганнар инде алар, күп түгел, 1-2 миллион кеше генә. Но көчле, акчалы нинди халык инде алар үзләре. Бу Индиядаларның центры инде. Бу шундый хәлләр. Эштә бер нинди аерым әйбер юк. Бер теге мәчет кебек дисәң, юк инде мәчет түгел, идәннәре таш, урындыклар тора. Ширкәүдик кебек әйтсәң, бер нинди сүрәт тә юк. Концертный зал кебек, честно әйткәндә. Шундыйрак әйбер. Зданиесе мотор тыштан. Эштән скучныйрак, честно әйткәндә. Аерым ниндидер фантастический әйбер эштә вообще юк. Бик просто. Монда как раз исламский стиль, христианский стиль, теге буддийский стильләрне кушканнар да учениеларында аблай здание форматында аерым ниндидер фантастический әйбер юк инде. Тышкы кыяфәте мотор. Территорияда печән чабалар мотор иттереп. Кешеләрне куагар әле. Рәхәтләнеп утырып була бит. Дайдык тузлу шу шәүләдән. Мен шушындый урын йөреп чыктым, карадым, монда бик мотор. Монда паркта йөрергә рөхсәт бирмиләр. Хәтта иң мотор урыны монда паркта йөрергә. Кешеләр киләләр дә киләләр. Төшергә урын эзлисез икән. Менә монда шу урынны бик мотор дип таптым мин. Бүтән сөтегендә басалар, менә монда нигәдер моторрак кебек тоела.
тук-тукта бар о. Ошо шаптырап. Тегенден мында коркуныч шерелер. Но Индия килгенче бүтүн жүрүп кетирек керек. Хотя bir iki mertebe mınday verdi. Hosteldan эбирлеримни алдым. Hazır şovarga керек вокзалга. Билет алырга Агра шәһәренә. Агра шәһәре инде bir 120-130 километр тирәсе буга инде. Анда барып кунырга бүген. Вот. Кичке 5-те 20-дә поезд бара. Хәзер уже 5 тула. Вокзалга барып, соңгы билетне мусал алып калырга кирәк. Вот шундый хәлләр, дуслар. Киттем Таж-Махал янына. Так, задача номер 1. Railway Station'a gelip gittik. Bu железнодорожный станция. Hazır. Kirib bilet alırga kerakti. Bunday hәлләр, dostlar, biletler şağırım bitken alınıp. Neden? Vokzalda hazır оказывается Индиядан не бара. Зур мероприятие. Вот, шуңа бүтін билетлар сатылып біткен. Иртәгә билетлар юк, бүген билетлар юк. Ближайший билет Аграга, Аграда түгел даже, Агра кырыйында булган шәһәргә. Кунтай дигән шәһәрме шунда кичкә генә бар, и то ул Аграның үзенә барып җитмей. Таш-Махалга барга телисе икән, такси яулап барырга кирәк. Шуңа телисеңме, теләмисеңме, пришлось туристический центрга барырга. Бу минем бүтән неме буза, принципларым буза. Но минем Индиядан тизрәк китәсем килә, чыксын әйткәндә. Мин уйлаган идем, Мумбайларга барамын, Варанасиларга барамын. Бер кая бармыйм. Аграга барам дагы, Таш-Махалны карыйм дагы. Кайтып китәм Аллаһ теләсә. Башка юлны дәвам итәм инде. Индия күңелгә бик ятып бетмәде минем. Мондагы бардак белән бәяләр әкәмәт кыйммәт. Сөйләп бетергесез кыйммәт. Китеп киләм, урамда булмадым. Уже 100 метр барам, матрастан матрас. Бер туктаусыз. Шуңа теге сорау биргән, нәрсә ташыйларсың булар монда дип. Скорее всего, матрас ташыйлар икән. Күпме матраслар монда, карагыз. Производство матрасов. Хәзер инде 100 метрдан артык барам, шул матрас бер туктаусыз. Видите? Матрас якларга яталар. Ну, урамда яклаучылардан калай инде. Алар ташта яталар. Шундый материаллар. Мында. Бу безнең карыплар инде. Кем балык белән кызыксына. Бездә булган балыклар. Диңгез ерак, монда океан ерак. Речной балык түгел. Хотя монда океан. Селкенеп торган балыклар. Хаман барып җитәм әле хостелга, башка юл белән кайтам. Менә монда живой балыклар. Ne karıyorlasız. Ne ola dingiz balıkları bitindi. Kalganlar içine kırıp. Ne de güsakalar. Ne yor var bunda? Yapsana olsun. Bu keçem bu, nersem bu. O, bizim Sasır rayonumuz sırası iyisi. Tanışık olup gitti. Şöyle tavukunu saylap alasın. Сиңа турап, әрчеп, чистартып, пішіріп те берелер сразу на месте. Комплекс.